Хәзерге вакытта без Актанышның Татар Суык Су авылында. Шунсы кызыклы, гел татар авылларыннан торган әлеге районда бер Марый авылы да бар. Аңа барырга да ярак түгел, әлеге юлны гына чыгасы. Һәм без инде Марый Суык Су авылында. Авыл төзек, анда 147 йорт исәптә 300дән артык кеше яши. Үз телләрен, гореф-гадәтләрен, йолаларын саклап гомер кичерәләр. Кунакларны капка төбеннән үк җырлап каршылыйлар. Добро пожаловать, наши гости. Йортка узабыз, анда мич тә бик мәгә пешә. Безнеңчә мелна дип атала. Татарча тәбик дип атала. Һәр халыкныкы кебек үк Марыйларның да үз бәйрәм йолалары бар. Симек җитәр алдыннан зиратка туганнарының каберләре янына баралар. Әрвахларны өйгә чакырып, мунча кертеп, сыйлап җибәрәләр. Аш монысы именно ул кошитеннән я тавык, я казниннән булырга тиеш. Башка ит түгел инде. Аннары йомырка инде ул бизат дәрне кирәк инде йомыркасы. Менә тәбик мәк, менә Менә монда квас бар, чәй бар, самогон бар. Авылның үз мәктәбе бар. Анда 43 балага 12 укытучы белем бирә. Эдуард Галиев үзе дә монда туган, әлеге мәктәпне тәмамлаган. Хәзер инде күп еллар директор булып эшли. Бүгенге көндә 17 проект тормышка ашырыла торган мәктәп районда алдынгылар рәтендә. Безнең укыту рус телендә алып барыла. Рус теленнән башка безнең Марий теле укытыла. Аннан башка еще татар теле, инглиш тел и немецкий языклар укытыла уже безнең. Тәрбия чаралары Марый телендә уза. Тиздән мәктәпнең музыкаль ансамбле эшли башлаячак. Уен кораллары бар инде. Марый халкының бәйрәме уен коралы тумыр дип атала. Аңа кул белән түгел, махсус менә шундый үзенең бәргечләре белән сугып уйныйлар. Бер-берсенә терәлеп торган Марый һәм Татар Суык Су халкы бик күптәннән менә шулай бер авыл булып яши. Бәйрәмнәрдә генә түгел, көн саен бергә алар. Тәмле мотор леген. Чәем шунда школыш микән? Колыштыр. Эй, кудагыйның тәмле. Тәбик мәгисләр урамга хәтле чыккан. Менә бабайга тиз генә самавыр куйдырттым да кунакка килгән. Менә бит ул. Кудагыйның яхшы. Зелена белән Гөлназ кудагыйлар күршедә генә яшәгәч, эштә, ашта бергә. Монда катнаш гаиләләр шактый, күбрәк татар егетләре Марый кызларын ала икән. Менә мин үземнең киленем, Надя, тоже Марый кызы. Бик матур итеп, бик тату яшибез. Безнең аерма юк инде Марий татарларда. Эштә дә бергәбез, мәктәптә укуда да. Безнең мәктәптә, Марий мәктәбендә татар балалары да укый. Юшты памыш Марый телендә салкын су дигәнне аңлата. Авылның исеме дә Марый Суык Су. Буларның нинди булса бәйләнеше бармы? Без авыл кешеләреннән сорап карыйбыз. Сеннәрмисез? Ишәнмесез. Некоторые говорят, может, имя деревни произошло от марийского слова «суксо». «Суксо» — это ангел, фериште по-татарски. Вот. Но я с этим не согласен, потому что все вокруг жители, живущие марийцы, в Муслюмском районе Марии Булярова, в Мензелинском районе Калтакова, Чупаева, они в нашу деревню говорят «Юшты памаш». Матур итеп утырасыз. Күзләренә тимәсен. Алар инде шушы җирлектә яшәүләренә карамастан үзләренең Марый телен югалтмаганнар һәм бүгенге көнгә кадәр балаларына дәвам итеп, аны тапшырып, саклап баралар. Һәм инде камил татар телендә, рус телендә, Марый телендә, эш телендә дә сөйләшәләр. Актаныш районыннан Илшат Таипов, Петр Греков, Яңа гасыр каналы.